Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Розалина ханым, хәерле көн. Зур рәхмәт безгә килүегез өчен. Розалина ханым, сез менә бер әңгәмәдә әйткән идегез, милли тормышта төшенкеле хөкем сөрсә дә, сәнгатьтә, сынлы сәнгатьтә миллилек әле дәвам итә дип. Менә бу сүзләрне аңлатып китегез әле. Безнең бит татар халкының төп сәнгате бу әдәбият. Без бик зур әдәбиятлы халык. Безнең Кол Галиның поэмасы дөнья күләм мәшһүр әсәр. Тукайыбыз безнең ул 1000 еллыклар нөсхәсенә кергән зур шәхес. Безнең менә рәссамнарыбыз хәтта, алар барысы да шигырь язырга омтыла, әдәбиятны ярата. Шуңа күрә тел мәсьәләсе үзебездән, хәзер үзебезнең таләпчәнлегебезгә бәйле. Менә хәзер бездә Татарстанда мин карап торам теге мөселман шаукымы купта, әйме? Бу әйбер позитив әйбер. Чөнки бу фактор менә төрле мөселман дәүләтләрнең безнең белән интеграция итүе, алар бит төрки телле күбесе. Шулай ук безнең телнең саклануына тагын бер матур бер өлеш кертә. Тел үлмәячәк. Тел үлә торган әйбер түгел бер кайчанда. Ләкин безнең үзебездән дә бик күп әйбер инде үзебезнең ихтыярыбызга бәйле. Әдәбиятны яңадан күтәрергә кирәк. Телне сакларга кирәк. Телсез кеше түгел инде ул. Мәхлук. Мин үзем дә татар мәктәбен бетердем. Татар мәктәбен бетереп, 80нче мәктәбен бетереп, 6-нчыга рус филологиясенә кирдем. Ике телсез Казанда булмый. Ләкин приоритет барыбер үз телебездә булырга тиеш. Розалина ханым, менә сез бит инде безнең шагыйрә сәнгать белгеченнән тыш әле бик көчле тәрҗемәче дә, бик күп телләр беләсез сез. Менә ике телдә язасыз, шигырьләр. Барыбер менә кайсысы күңелегезгә якын, ничегрәк сез аны нитәсез, измәнгә саласыз? Беләсезме, мин 90нчы елларда милли мәдәният мәркәзенә килеп кердем. Ул бу хөррият чоры иде. Һәм бу әйбер, бу стихи, бу ургылыш миңа да канатлар бирде. Мин татар теленә яңадан табынып татарча яза башладым. Һәм минем әсәрләрем алар барысы да тарихка багышланган. Чөнки үземнең иҗатымда, чын барлыгымда үземнең мин әдәбият белән сәнгатьне тоташтырдым. Мин аспирантурада укыган һәм татар шигърияте һәм сынлы сәнгать дигән тема иде минем фәнни тема. Чөнки бу әйберләр аерылгысыз. Әдәбият борын-борыннан килсә, инеш кебек, идел кебек килсә, сынлы сәнгать безнең әле бары 100 ел аның тәрәккыят иткәненә. Моның нигезе башлап җибәрүчеләр урманчы инде, академия урманчы дип бирибез менә хәзер. Академия төзергә телибез. Татарча белгән кеше бөтен төрек дөньясына чыга. Аннары русча белү шулай инде мәҗбүр. Чөнки хәзер рус теле, инглиз теле алар дөнья күләм телләргә әверелде. Минемчә безгә бу ике теллекне бик зур энергия белән уку системасына кертеп җибәрергә кирәк. Менә сез әле телгә алып киттегез бит хөррият турында. Безнең Казан милли мәдәни үзәге каршында стелла биләде китәме? Менә шуның идеясын да сез әйткән дип беләм. Бу шул 96нчы елында куелды ул һәйкәл. Аның иҗатчысы Кадим Җамит дигән Мәскәү сынчысы концепция авторы мин. Чөнки мин 91нче елдан бeri эшләм шул милли мәдәни үзәктә, анда мин музей төзүчеләрнең берсе. Мин үземне дип әйтә алмыйм, чөнки безнең коллектив эшләде бу әйберсендә. Ул идея минем өемдә туды. 90нчы елларда күп рәссамнар минем өемдә яшәде. Менә урманчы инде ничек яшәгәннәр, ничек итеп аның ниләренә ай сайын аның теге мәсәлән җомгаларына дип әйтик мен диме, килгәннәр миңа да шулай рәссамнар миңа кайталар иде. Мәскәүдән, Петербургтан, Уфадан киләләр иде. Менә шунда без Кадим белән шушы һәйкәлнең киләчәген, аның силуэтын, аның идеясын бергә барладык.
бу хаума кыш. Хаума кыш, хаумай кыш дип әйтәләр аны. Сома дип әйтәләр Индиядә. Менә нинди тирән образ ул. Ул Тәңре безнең күк алласы Зевс. Хаумай кыш аның хатыны, ул җирне җир белән идарә итә. Балалар тәрбияли, шәһәрдә үстерә дип әйтик инде бүгенге контекстта күчерсәк. Менә без шушы кышка да әйләнә ул. Очып та китә ала, кире кайта да ала. Татарлар кебек менә иммигрант татарлар. Хәзер бит алар рухи яктан безнең белән бергә. Менә шушы кышны без күрсәтергә булдык. Ләкин чырыбыз шундый иде. Аны без хөррият дип атадык. Чөнки бу сүз Тукайдан килә. Араб сүзе инде хөр яшәү. Менә июльдә һәр елны печән чабалар иде авылда. Бер заман минем шул печән чапкан вакытта хөррият көне дип аталады ул. Һәрбер кеше үзенә чаба, хезмәт итә. Ниндидер хукукы үсеп киткән кебек була, балкып киткән кебек була. Кич белән инде анда бәйрәмнәр, әңгәмә, сөйләшү. Менә шушы көнне хөррият дип атыйлар. Тукайда сүз инде ул. Менә шуңа күрә без аны демократик чырбыгына күрә хөррият дип атарга булдык. Хөррият дип аталды ул. Мин беләм, сез менә 1990 елларда анда милли алгарыш чорына кичердек битендәйме, шул чорларны сагынып искә аласыз, телгә аласыз. Менә бу чор яңадан кабатланыр дип уйлыйсызмы, көтәсезме сез моны? Кабатланачак. Чөнки менә фәнни концепциялар, фәнни гипотезалар буенча һәр 500 ел сайын үзгәреп тору булган. Ләкин хәзер бит тормыш башкача, без бик каты тизлектә тараҡҡият итәбез. Шуңа күрә әлбәттә кайтачак. Кайтачак. Мин фараз дия алмыйм, чөнки мин сәясәтче түгел, мин сәнгать белгече һәм шагыйрә, ләкин мин күңелем белән тоям. Бу көннәр һәрбер кешенең хәтерендә яши. Менә безнең яшьләр дә теге бүгенге техноген чорының ниеннән, пәрәвизеннән аерылып аларның күзе ачылачак бу дөньяга. Чөнки һәрбер кешенең, һәрбер милләтнең, һәрбер халкының үз зур хокукы бар. Әйтәсем килмәй инде, безнең бит булай да хокуклыбыз. Без сәяси яктан хокуклы, чөнки бездә 2 президент безнең илдә. Андай бер дөньяда юк. Менә шуннан файдаланып калырга кирәк. Шул чорда без зур музейлар төзедек. Менә милли мәдәният музее шуның җимеше ул. Без Казан тәхетен кайтардык. Кайтармадык аны теге, ул килке булыр, аны Мәскәүгә кайтарып йөрсәк, бөтен Мәскәү карасын, бөтен дөнья карасын. Ләкин без аның менә бер нисхәсен булдырдык. Казан тәхетен күтәрдек, без күтәреп чыктык, аны ясап куйдык үзебездә. Безнең хәзер искиткеч музей, ләкин музей ул бердән-бер музей, бөтен татарларның, дөнья күләм татарларның, ләкин аңа инде модернизация кирәк. Моның өчен безгә кирәк, үзегез беләсез, нәрсә дип агымтылар кирәк, субсидия кирәк име. Менә бу әйберне минемчә хөкүмәт безнең аңлар бераздан, чөнки бездә дә менә шул Луврлар кебек, ниләр, метрополитен музейлар кебек зур музей булырга тиеш. Хәзер музейдан да озын гомерле әйбер юк. Китап һәм музей, менә 2 әйбер озын гомерле. Бүтән әйберләр үзегез беләсез, экология хәзер нинди, кеше тормышы да кыска. Бу кайтачак бу тир. Менә әле шул әйткән. Бер секунд. Реформа. Реформалар булырга тиеш. Теге кан кыю, теге инкыйлаблар безгә һәр кирәкми. Ләкин гел реформа безнең тормыш гел үзгәреп торырга тиеш. Яңарыш булырга тиеш, ургылыш яңарыш. 90 елларда милли мәдәни үзәктә анда ниндидер милли тормыш кайный иде. Даими менә күргәзмәләр оештырып тора идегез. Сез хәтта чит илләргә чыгып та күргәзмәләр оештырып керә идегез. Милли мәдәни үзәкнең үзендә дә милли тормышның кайный иде. Язучылар, шагыйрьләрнең иҗат кичәләре еш була иде. Хәзер ничектер анда сүнпәнлек сизелә кебек. Мин булай дип әйтмәс идем. Хәзер кешенең экономик ягы бәлкем бераз кысырынкырактыр, әйме? Теге безнең чорның пассионар рәссамнар, алар инде шулай ылгайдылар, әйме? Ул вакытта бит без конкрет нәрсәгә керәшергә кирәген беләдер идек. Бүген дөнья киңәйде. Музейлар да артты, күбәйде. Менә үзен крайны өйрәнүче музей дип аталган музей һәм милли музейга әйләнде. Мин аларны конкурент дип әйтмим. Алар шулай ук
теге бер мәрҗәне Татарстан музей системасының. Ләкин безнең приоритетыбызны югалтмаска тиешбез. Аның өчен, үзегез беләсез, тагын финанс мәсьәләләре. Безгә менә бик каты бүгенге ысулларны алып, музей эшендәге бүгенге ысулларны кулланырга кирәк. Алар инде бездә эшли башлады. Менә сезнең мәңгелек гөлләр хезмәтегез Дулы Тукай бүләгенә тәкъдим ителде. Шул хакта да әйтеп китегез әле, ул бит шактый гына күләмле басма, әйеме? Мин аны минем гомер китабым дип әйтәм инде. Чөнки монда шул 60-нчы еллардан алып музей системасына керүгә мин башта институтта, педагогия институтында укытучы идем. Ләкин ниндидер сәяси мәсьәләләр аркасында миңа бу эштән китәргә туры килде. Мин үзем киттем. Һәм менә сылны сәнгать белән бәйләдем үземне язмышымда. 69-нчы елдан бирле мин шушы сылны сәнгатькә хезмәт итәм. Ләкин шигърият белән сәнгатьне мин айыра алмыйм. Чөнки менә урманчыда шулай була. Мин урманчы белән тиләмим үземне. Ул гаҗәп бер мәгърур кеше. Ләкин теге Вернадский әйтмешли, кешенең психологик системасы бер орган кебек ди. Бер нотага бассаң, икенче нотада яңгырый башлый ди. Шуңа күрә менә мин рәсемдә ясыйм бит инде. Рәсем дидем. Шулай итеп 69-нчы елдан бирле язган әйберләр монда. Ләкин алар менә зур альбомнар түгел, альбомнар аерым чыкты. Бер 200 альбомым бар минем, монографияларым күп. Менә Әхсән Фатхетдинов, мин гомумән милли сәнгатькә хезмәт итәм. Аны мин тоям. Үзем рәссамда булганга күрә, мин рәссамнарның психологиясын да аңлыйм. Чөнки аларның ничек кайда туган туфрагын ничек итеп аларны ризыкландырган, нинди мөхиттә алар яшәгән, урманнарда, махырда, чишмәләрдә, алар барысы да сәнгатьтән ничектер балкып чыгалар. Менә бу әйберләрне мин инде үзем тоям, үзем чөнки авылда туган мин. Авылда үскән, мин авылда тәрбияләнгән, мин гашыйк, нарат урманнарына гашыйк. Татар мифларына, татар әкиятләренә дәваним мине тирбәтеп, җырлар җырлап. Авылыгыз турында да Әйеп, авылым минем искиткеч авыл иде ул. Мин Бишна дигән авылда туганмын. Юдин районы иде ул илк вакытта, хәзер инде ул Яшел Үлән районы. Балачактан менә шул безнең үзем мин үстем Бикит дигән авылда. Ул Караужадан чыкмыш безнең бөтен халык. Кармышта, Бишнада, Күлбәштә, Җәкедә һәм Бикиттә. Бикиттә бары 13 йорт иде. Ләкин шунысы кызык, йорт сайын берәр һөнәр. Берсесе читектеге, икенчесе бәйләү. Өченчесе чигүчегә. Дүртенчесе мунчада, җылы мунчада, хуш исләр бөкләп торган җылы мунчада нидән үрә? Тал чыбыгыннан, тал тасмаларыннан үрә, чабата үрә. Менә шунда утырып, мин карап утырып, өченчесе кирпич чыгара. Шавалиябый бары кирпич чыгаручы. Менә шушы әйберләр миндә халык сәнгатенә карата бик зур уятты, ихтирам уятты. Халык безнең бик хезмәтче. Татарның әлбәттә татар халкы турында сөйләгәндә, психологиясе хакында сөйләгәндә, рөхсәт итсәгез, мин әйтеп китер идем үземнең фикеремне. Без теге акыллы милләттә, теге экономикында тыя торган халыкта, ләкин без башка бик алга киткән милләтләрдән айырмалы буларак, үзегез беләсез кем турында сүз бара, әйме? Бөтен дөньяны тоттыручы бер халык турында сүз бара. Без җир яратабыз. Без җир багарлар, без бакча үстерә беләбез, йорт сала беләбез. Кырт бакчалары кырган минем дәвәти, мәсәлән, авылда үзе колхозны төзегән. Кырт бакчалары кырган һәм шушы Бикит дигән авыл бүтән авыллардан килеп, бүтәнесе шу кырт бакчасының язмыш белән бәйләгән кеше үзенең тормышын. Берсе анда саклаучысы булган, икенчесе аның ярдәмчесе, иярчесе. Бүтән авыл шулай 13 йорт юл бары. Менә татар халкы хезмәтне ярата. Шуңа күрә безнең киләчәктә бик өметле милләтбез. Бик өметле милләт. Чөнки без санаугына санамыйбыз. Biz белән генә мәшгуль түгел. Бездә әле менә теге җирне ярата дигән бер бар. Җир бит ул төбәй бер. Без шушы җир шарын
да яшибез, аны без суларын дөрес файдаланырга тиеш әйме. Үстерергә тиеш без ризык, саф ризык, чиста ризык экологияктан теге геномодифицированный түгел, әйбәт ризык. Мин бит Америкада еш булам. Минем анда кызым яшәде. Менә карап торам мин анда. Аларның бакчалары бар, җирләре бар, ләкин алар берсе бер эшкәртми аны. Безнең авылга кайтсаң, искиткеч, мунчасы да тора, бәрәңгесе дә үсә, хайван да, ашкырт та, барысы да мөгрәп тора. Мин бик ярата торам сыер тавышларын. Авылда чакта сыер тавышларын ярата димез. Атның күзен, атның мөлаемлыгы. Гаҗәп инде ул. Менә костюм дигәндә бер бүген укыдым әле бер хезмәтемне Казанның Тажи турында. Ул минең сайтында чыккан, Сенбика журналының сайтында чыккан. Менә бу китапта бар ул әйбер. 16-нчы гасыр ядкәре дигән. Шул Казан Тажи турында сүз бар. Казан Тажи шул 16-нчы гасырның чынлап та теге Казанның җәүһәрләренең бер төп әйбере инде ул, төп компоненты. Аны мин Мәскәүдә Крал плацында киеп карадым үзем. Менә 200 ел, соңгы 200 ел эчендә мин бердән-бер аны башына кигән татар идем. Аны кисәм, жу итеп тора. Һава белән вибрацияләнә, теге тимер, металл, тимер түгел, алтын. Менә шул шапканы 16-нчы гасырда теге гырасатлар чагында ул икенче милләт кулына эләгә. Трофей буларак, Казан трофей буларак. Аны татарлыгы мәгълүм түгел иде. Мин аны өйрәнеп, бүтән архивлардан, Крал платында аның рәсемнәрен табып, Казандагы фәнни чыганакларны карап, тәгаен татарның кул һөнәре әсәр икән дәлилләдем. Иң кызыгы әйбер. Теге язма мәгълүмат түгел, мин бит аны ачып карадым. Ул тимер металл каркас, алтын каркас. 7 килограммлы. Үзалдыгызга китерегез әле. 7 килограмм, ой, 7 түгел. Килограмм ярым. Бу 7 килограмм тәхет, татар Казан тәхете. Бу килограмм ярымнан артык инде. Анда асыл ташлар. Ул 8 өлештән тора. Иске өлеше кыек-мыек. Аның өстендә булган ат кылы. Ишне аттан башладым бит сүзне ат дип. Ат кылы булган, чөнки шәрык хакимдарлары шушындый таҗлар кия торган булган. Ул шлем дә булган, шлем дә булган, чөнки алар бит тик алышларда. Шул вакытта ул булган менә бер дәүләтнең бер ние символы да булган. Менә аның изе тымырганнар иске кылын, чөнки алар бу нигә ярамаган инде, бу ситуациягә ярамаган, кагылышлы булмаган. Шуңа күрә дәүләт алмасы куйганнар 17-нче гасырда. Ул чын мәгънәсендә татар кул һөнәре әсәре, һәм моны хәзер инкар итми Крал платы үзе дә инде хәзер рус осталарының әсәре дип язмыйлар этикеткаларда. Битте, улай бер. Назарина ханым, менә сез күргәзмәләрдә еш катнашасыз бит, әйме Казанда оештыргансыз, менә дулдап керәсез дә күргәзмәгә, теләсә кемнең иҗаты турында менә картиналарын карыйсыз да, рухланып, шигырьләр куша-куша сөйләп китәсез. Менә бу сәләт кайдан килгән сезгә? Бу бит инде артистлык тамында теге каушап калмыйсыз. Теләсә ситуациyadan да. Чөнки мине бу ситуациялар бик күп булды минем тормышта. Алар мине чарлады. Ул менә Парижда күргәзмә, Митәм Шәрипов оештырган иде ул күргәзмәне. Анда мин ЮНЕСКОның штаб йортында алып бардым, менә бу күрсәттем татар сәнгатен. Эмиратларда күрсәттем. Кая килеп керәм, мин импровизатор. Чөнки беренче фикер, беренче кузгалу, рухи кузгалу дөресрәк була икән ул хакыйкатька китерә. Аннан соң Хельсинкида да, Иракта да, Иранда да кайгына булмадым инде мин шагыйрь буларак та, сәнгать белгече буларак та. Менә бу әйберләр чынлыктыр әлбәттә, ләкин төп әйбер, менә төп миңа Ходай Тәгалә әйтәм инде, әти-әнидән килгән әйберләр, генетикадан килгән барыбер. Бу әйберне хан тәэсирен инкар итеп булмый. Чөнки минем дәванием шагыйрә иде. Шундый матур шигырьләр булып чыгарадыр ул миңа. Үзенең кызына хатлар яздырадыр миннән. Миңа бер 7-8 яшьгә әле.
10 yaşta indi мен шигырьләрне укый идем сәхнәдә, үз шигырьләремне. 15 yaşta bir konkursta жиңдем монда, Ялкында, беренче урын алдым. Мәчет турындагы шигырь. Әтием минем музыкант иде. Музыкант һәм рәссам да бер вакытта. Әти Шишкиннарны, Репиннарны рәхәтләндереп күчереп аладыр. Шуны аңа карап өйрәндем инде рәсем ясарга да. Ә шигырь ömür boyu әти шигырь язган. Аңа Галиәскәр Камал әйткән, Ömer, бу һөнәреңне ташлама. Сен шагыйрь, кыйп кылган шагыйрь дигән. Миңа Сибгат абый язып калдырды, шулай ук. Розалина, син чын мәгънәсендә зур шагыйрь, кит бу музейны дип, ниде 70нче елларда, Сыңар сәнгать музейында эшләгәндә. Менә табигать биргән. Менә минем шушы Бикитнең урманнары биргән, кар урманнары бәгырым. Ул яшел үләннәр, ул кырт бакчалары, ул безнең күперләр, сулар, халкым биргән миңа менә шушы кыдырәтне. Чөнки татар литература центристлар дип әйтәбез инде. Татар шигырь ярата, фәлсәфә ярата. Тукай шәхесе турында да сөйлисем килә, сез дә менә Тукайны сез ничә кабул итәсез? Сезнең өчен Тукай кем? Тукай минем өчен бик минем биография белән бәйле бер шәхес ул. Без балачакта, хәзер әйтәм, менә бу нидер инде, бу 50нче елларда, миңа бер 5 яшь булгандыр, 4 яшь ярым 5. Әти безгә Тукайны укыдыр. Байназар Алименовның бар бит иллюстрациялары. Теге таякка асып куялар да, ике тиенчекне кәҗә белән сарык чыгып китәләр урманга. Чөнки аларны хуҗалар дип җибәрә бит инде. Битте, без сезне ашата алмыйбыз, барыгыз сез ниткәнсез дип теге үзегез ашатыгыз дип. Безне әти дә шулай, апам белән үзебезне безне өйгә сыер кергән. Көтүдән кайткан безне карамаганбыз. Шуңа күрә әти, менә сез безнең кагыйдәләрне үтүчеләр, бузучылар, әйдәгез сез хәзер кәҗә белән сарык булып урманга китегез дип, безгә таяк биреп, ул искәтергә тияде ипи 1-2 стакан су салып, 2 стакан салды. Бәрәңге салды да, барыгыз урманга китегез диде. Менә шулай итеп Тукай килеп кергән. Аның кәҗә белән сарыклары аша. Ләкин кызык, менә 90нчы елларда мин без бит теге авангардны кайтарырга тырыштык. Менә музейда эшләгән чакта. Мин Тукайдан аерылдым. Чөнки мин ниндидер менә теге кискенлекне ярата башладым сәнгатьтә. Авангард, төрле теге футуризм, этнофутуризмлар белән мәшгуль идем инде. Мин шул Дәрдмәнд һәм җыен теге су як шагыйрьләрне яры күрдем. Ләкин менә алгайган сайын Тукайның искиткеч бер зур феномен икән аңлый башлыйсың икән ул. Ул шагыйрь генә дә түгел, үз әйтмешле теге әдиптә түгел, әдип кенә түгел, шагыйрь генә дә түгел. Ул чын мәгънәсендә әле педагог, укытучы. Ул аның теге Мөхәммәдия мәдрәсәсе өчен язылган китабы, ул искиткеч бер мәҗмуга. Анда әкиятләр, мифлар, ул пәйгамбәрнең багышланган шигыре. Менә минем исем китте. Без бит Тукай социалист дип йөридек. А ул менә шулай дөньяны бик киң аңлаган икән. Киң аңлаган. Чөнки ул пәйгамбәр дә бит ул кешелек өчен тырышкан. Хәзер аны итеп булмый инде теге религиозный дип. Без атеизмнан кайттык, чөнки берәр илаһка инанырга кирәк. Әлбәттә, илаһ бер ул, илаһ табигать, ул сәясәтнең һәм табигатьнең тараккият законнары. Кайта шушы бит инде лайма. Теге төрле дингә бүлешү ул бәлкем нидер дә. Кешелекнең хатасыдыр да ул, ләкин ул барган әйбер. Бер-берне ашарга тиештек без. Киләчәктә тәңречилек кайтыр дип уйлыйм. Чөнки менә Диаз Валиев бит инде Татарстанда, нәкъ менә Татарстан җирендә теге диннәр очрашкан җирдә. Бездә бит синагога бар, әйме? Әрмәннәрнең үзләренең ахрамнары бар, православийларның үз чиркәүләре бар. Мәчетләре яши, менә дигән күкрәп яшиләр. Монда ничек яшәргә мөмкин? Барып синкретизм булырга тиеш. Без бер-беребезне аңларга тиеш, ихтирам итәргә тиеш. Ләкин киләчәктә минемчә бар бер кешелек аңлар. Теге бер нидән чыгып, күкәйдән чыккан гафу итегез. Бер инештән чыккан кешелек ул аңлар киләчәктә шулай бергә яшәсә генә көчле булачагын, талашмыйча, сугышмыйча, ызгышмыйча, теге Сириялар, Ираклар, алар барысы да бары безгә теге экономик ниләр китерә.
чыгымнар бирә. Аны бит ул акчаларны халыкка тотып була. Менә мәдәнияткә тотып булыр иде. Музейларны үстерер идек. Китапны яңадан зур итеп, зур мәгънәсендә кайтарыр идек китап традициялары. Менә бу әйберләр барысы да киләчәкнең киләчәк ихтыярында. Үзебездән дә күп әйбер Ayrılsız. Siz bir şiirlerinizi bir matur itip okuysanız daima. Birer şiirlerinizi okup tügellesek engemeden çıkıyor. Hazır qarıyız. Менә монда шактый китаплар әле бу инде тагын бер шундый зур китабы күреп килә. Мәңгелек гөлләре кебек. Масс-медиада басылыр бәлки. Шигырьләр күп алар. Алар менә баясыраган игез мин аны төгәл җавап бирмәдем, тайпылдым. Минем шәхси тормышым рус шигъриятендә. Ә менә милләт язмыш турында уйлануларым, тарих турында уйлануларым, мәдәният турында кайгыртуларым, алар барысы да татарча. Менә ниндидер монда ниндидер бер хакыйкать ята инде, чөнки татар халкы гомер буе сусаган ниндидер бер иреккә, ниндидер бер киңлеккә, шулай бит. Менә шуңа күрәдер инде ул. Менә бу 2011 елда туган шигырь, мин аны бер өлешен укыйм. Тукай моңа нинди серле аваз, нинди хикмәт, нинди тәэсират. Былбыл авызыннан, язгы тамчылардан, җир өстендә җилфердәгән ак яулыклар чайкалуыннан туган җан өмете, изге бер сурәт. Ул тарала ярсу ташкыннарда ак күбектә, язгы дулкындай, елап, шыңшып, кыдрәтләнеп, килеп, кайгыларга күмеп тубыктан, яңаклары баткан. Ләкин һаман шулай сабыр елмаюлы, акыллы, кимә булып изә дөнья буйлап татар моңы шигырь аркылы, ат өстендә, су өстендә балкый, йолдызларга аваз кайтара, кая бара татар, шунда Тукай. Океанмы, чүлме, шәһәрме? Нинди янәшә бер илаһи көч, горурлыгы, гөле юлдашы, минем асыл хаҗих милләтемнең Тукай моңы, аның үлмәсе, Кырлайдардан Юкәтәнгә кадәр дөнья сайрый кызаду куба, шунда көтмәгәндә Тукай моңы килеп төшә, булып бер дыга. Бу Нью-Йоркта язылган шигырь булган. Нинди пси кебек кошлар бу илләрдә, нидер чыр-чыр шың-шың таңнардан Тукайлары юкка шулай елый, кайбер ганимәтле милләтләр. 130 яшь, бер гасырдан артык. Моңың белән баштан сыйписың, кысан кануннарга сыймыйсың, буыннарга күчеп, инкыйразлар, яңарышлар кичеп, бөркет йолдыз булып күкләр кычып, галәм үзәгендә яшисең. Сеңдергәнгә милләт хакыйкатын, кайгыларын, назын, җан утын, киләчәккә тап булырлык хисен, тыйымнарын, яшен өметін, синең алда тагын зур гасырлар, яңа аңлау, яңа буыннар, бәхетемә, мөхитемдә бүген Тукай дигән газиз ырым бар. Без дә моның белән моңсуландык, сүзең белән көйдек, арындык, хыял белән, тәфтирәүләр белән җырлый-җырлый алга барылды. Мәңгелек моң, тарих, гасыр, мизгел, синең куәтеңдә, исемеңдә Тукай гөлләребез, безнең төс һәм сурәт, сөю михнәт синең рухыңда. Кара, ябык, ләкин җигәрлекле, узган белә яңа таташлы, гөл эченнән чыккан бер кебек аның моңы сүзе мең башлы. Ил чарлаган бер ятиме илнең асыл ташы шигъри хикмәте, әүлиясы, хәбәрчесе рухы, аның моңын утын саклаучы. Дөнья шигърияте белән бер җилләрдә мәңге бару аның нияте. Тукай сүзе, аның алиһасы, моңы җыры татар милләте. Тукайның чынлап та бит теге Гасырлар нисхәсе дигән китапка кергән, ул бөтен төрки шагыйрьләр арасында ул балкып утырганда. Ул бит гаҗәп бер феномен. Яшәсен Тукайыбыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.